Гүлнара Хайдарова. Жираф малайы Раф. Африка деген бик issі жерде Раф исемле кичкенә жираф малайы яши. Акыллы, кызыксынучан, ләкин бик оялчан жираф ул. Шуңа күрә җәнлекләр һәм кошлар белән сөйләшергә ояла. Озын муенын сузып, аларны әкрен генә күзәтеп йөри. Кичләрен әнисе белән Африка хайваннары һәм кошлары турында әкиятләр укый. Шул әкиятләрне тыңлый, үзенең йокыга киткәнен дә сизми кала. Бүген әнисе Рафны иртәрәк уятты. «Уян, нәнием, ач күзләреңне, озын муеным», диде ул, улын башыннан сыйпый. «Иртәгә синең туган көнең, бәйрәм күңелле булсын өчен, дусларыңны чакырырга кирәк». «Минем дусларым юк бит», диде Раф. «Син юлыңда очраган җәнлекләрне чакыр», диде әнисе. «Ярар, әнием», диде Раф һәм юлга кузгалды. Менә жираф кичкенә генә фил малайын күреп алды. Ул елый иде. «Сәлем, син нишләп елыйсың?» дип сорады Раф. «Ничек инде еламаска?» диде нәни фил. «Кара инде миңа. Борыным су сибә торган шланг, колакларым әрекмән яфраклары». «Озын борының белән син агачларның иң өске ботакларына үрелеп, иң тәмле җимешләр өзеп ашый аласың. Эссе көннәрдә өстеңә салкынча су куясың. Колакларың чебен-черки куу өчен менә дигән». «Чыннан да шулай бит?» диде фил малайы. «Таныш булыйк. Мин Джамбо». «Мин Раф», дип елмайды жираф. «Джамбо, иртәгә туган көнемә кил», диде ул һәм фил белән саубуллашып китеп барды. Көн бик иссе иде. Раф су эчәргә дип елгага юнәлде. Кинәт ул су эчендә басып торган зебра кызын күреп алды. Зебра тырыша юына иде. «Сәлем, син буялдыңмы әллә?» дип сорады Раф. «Менә бу кара сызыкларны юып алмакчы идем, тик алар юылмый», диде нәни зебра. «Менә син дә, башка җәнлекләр дә шул кадәр матур, төрле төстәге кием кигәнсез. Минем дә тәнемне Салават күперенең төрле төсләренә буйысым килә. Тик бу сызыклар бетми шул». «Минемчә, алар сиңа шундый килешә», диде Раф. «Бу сызыклар сине зарарлы бөҗәкләрдән саклый. Йырткычлар да сине тиз куып тота алмый». «Бигрәк файдалы сызыклар икән», дип елмайды зебра кызы. «Рәхмәт сиңа. Минем исемем Зузу. Әйдә, дус булыйк». «Минеке Раф. Иртәгә минем туган көнемә кил. Мин көтәрмен», диде жираф. Кинәт Раф нәрсәнеңдер дөбердәгәнен ишетте һәм тавыш килгән якка йөгерде. Анда бегемот малайы сикергеч аша сикерә һәм бик каты уфылды икән. «Сәлем», диде аңа Раф. «Син нишлисең?» «Спорт белән шөгыльләнәм», диде су бозавы. «Маймыллар минем белән уйнамыйлар бит. Син бик таза һәм әкрен йөгерәсең диләр. Авыр сөякле дип үртиләр». «Чыннан да хәрәкәттә бәрәкәт. Ләкин мин сине бер дә авыр сөякле димәс идем», дип тынычландырды аны Раф. «Син суда шундый шәп йөзәсең, зур һәм таза булганга, сиңа бер йырткыч та куркыныч түгел». «Чыннан да шулай бит», дип елмайды су бозавы. «Таныш булыйк, мин Бам-бам». «Иртәгә миңа кунакка кил», диде Раф һәм шүл ягына чапты. Шүлдә нәни жираф бер сәер кошны күреп алды. Тәне бар, канатлары, аяклары бар. «Башы кайда соң моның?» дип әйтеп куйды Раф үз алдына. Шул вакыт кош муенын турайтты һәм аның башы күренде. «Бу бит мин, тәүә кошы. Исемем Эмма. Мин шулай итеп үземә җирдән азык эзлим». «Сәлем, Эмма. Мин Раф», диде жираф.
Иртәгә минем туган көнемә кил. Мин сине яңа дусларым белән таныштырырмын. Аларның дөньядагы иң зур кошны күргәннәре юктыр әле. Әйе, тик зур булганга мин оча алмыйм, диде Эмма моңсуланып. Ләкин бик шәп йөгерәсең һәм сикерәсең. Тагын син шул кадәр матур. Рәхмәт, дип елмайды Эмма. Мин килермен. Менә Рафның туган көне дә килеп җитте. Әни жираф иләре янындагы аланда бик матур табын корды. Аннары анда Рафның яңа дуслары килә башлады. Иң алдан барабанга суга-суга су бозавы Бам-Бам атлы иде. Аның артында Джамбо, Зузу һәм Эмма күренде. Алар барысы да Рафны туган көне белән кутладылар. Аңа матур теләкләр теләделәр. Аннары нәни жираф тирәли әйлән-бәйлән уйнап, матур җыр җырладылар. Синдәй дуслар бик сирәк, дуслар һәркемгә кирәк. Күрдең безнең күңелне, синең белән күңелле.